Хәзер мин сезгә Зифаның беренче вечерний нарядларын күрсәтәм. Менә шундый матур күлмәге бар аның. Карагыз әле. Искиткеч. Шулай ук инде алып чыкканда да без аны киерттек. Менә шундый матур түбәтәе. Карагыз әле. Беренче тапкыр күрәм. Шулай ук менә шундый матур бизәкле пеленкага төреп чыктык кызымны. Карагыз әле, тукымасы искиткеч. Шушындай матур бантик белән бизәдек. Күрсәтәм әле дәвам итеп. Шулай ук шушындай юрганы да бар кызымның. Рәхәт. Үземә дә ябып йокларга рәхәт. Моның барсында безгә җибәрде Карлис мастерскаясы. Карагыз әле бу бишекләргә. Искиткеч, матур. Үзебезчә милли бизәкле, нәрсә юрганы кызымның. Менә эчке ягына күз салыгыз әле, дуслар. Эчке ягында да милли орнаментлар һәм инде баш очында догасы бар. Кызым бу бишектә рәхәтләнеп йоклый.